Мы гордимся, рады, что вы сдерживаете свое слово. Ватанны саклаучылар көне алдыннан район башлыгы Бөек Ватан сугышы ветераны Леонид Мачтаковны бәйрәм белән тәбрикләде. Ул Зәйдә исән-сау булган 3 ветеранның берсе. Леонид Яковлевичка Сталинград, Мәскәү янында барган бәрелешләрдә катнашырга туры килә. Озак еллар Зәйнең мөһим предприятиесе булган ГРЭСта хезмәт кую белән дә күпләргә үрнәк. Абруйлы якташыбызны Зәй ГРЭС директоры Дмитрий Прохоров та җылы итеп тәбрикләде. От всего коллектива передаю вам огромные слова благодарности. С наступающим праздником! Мы на вас равняемся! Ветеран үзләренә күрсәтелгән хөрмәттән күңеле булып, алдагы көннәргә тынычлык теләде. Этот праздник, конечно, он всегда у нас вызывает особые чувства в душе, особые чувства в нашей голове, потому что мы знаем, без людей, которые несут службу Отечеству, эта жизнь невозможна. Алла бирсә, Леонид Мачтаков 18 августта үзенең 100 яшьлеген билгеләп үтәчәк. Аны котларга республика рәисе үзе килергә вәгъдә биргән. Адилә Бирханова, Дин Сыпатов, Максим Майоров, Зәй хәбәрләре.